Шиләбедә татар театры 20 гасырның 30-60 елларында эшләгән. Соңгы елларда ул янәдән торгызылган. 2018 елда Шиләбе халык театры Таҗи Гыйззәтнең Башмагым музыкаль комедиясын сәхнәләштерә һәм 2019 елда әлеге спектакль Идел йорт бөтен Россия театр фестивалендә гран-при ала. Башмагым спектакле ул бөтен вакытларда да һәр вакыт актуаль булып калачак. Бердән бу инде һәр вакыт заманча проблемалар. Икенчедән беренче тапкыр ул 1942 елда куелган. Түгел 80 ел элек. Бик күп көч китте инде шул эшкә. Барыбыз да Шиләбедән түгел, шуның өчен бер кеше Троицкидан килеп йөри, 130 километр репетицияларга һәрбер көн. Бер кеше Коншактан килә, ул да 80 километр Шиләбедә һәрбер көн, 80 километр тегендә, 80 километр монда Шиләбегә, тегендә көне буе ятлайсың, куясың, образга керәсең. Якшәмбе көнне Шиләбе халык театры спектакльне мөслим тамашачысына тәкъдим итте. Шиләбе өлкәсенең төрле шәһәрләреннән җыелган үзешчәннәр сәхнә тотты. Габдулла Кариев исемендәге Казан татар дәүләт яшь тамашачы театры режиссеры Ренат Аюпов комедияны сәхнәгә кую өчен махсус чакырылган. Костюмнарда махсус тектерелгән. Татарстан театры татарча сөйләшүчеләр күп түгел. Алар теге бер колны бармагы белән сона бетерлек әмма. Безнең кастинг булды инде зур гына. Күп кенә кешеләр килде һәм шулар алдыннан менә иң туры килгәннәр сайланып алынды. Әмма ләкин ул безнең спектакль 18 елда куелган иде. Инде шул вакыттан бирле күп кенә артистларыбыз инде алышында. Все мы не профессиональные актеры, артисты. У каждого свой диалект на местах. То есть мы не все с Челябинска, мы с Челябинской области, с Троицка, с Кунашака, с Челябинска. Вот каждый работает в своей структуре, так скажем. И вот наш режиссер Ренат Мирзахасанович Аюпов из города Казань, он нас собрал и поставили вот такую вот пьесу «Башмагым». Кайбер артистларга татарча сөйләшү авыр бирелсә дә, үзешчәннәр сынауны уңышлы үтте. Татар районында татарча спектакль уйнауны сынау дими, ни дисең? Егет-кызларга киләчәктә дә уңышлар телибез. Шиләбе мөслим дуслыгы өзелмәсен. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.